Кеше бит мин сине төштә күрдем. Шундый матур идең, ягымлы. Кочак тулы чәчәк бүләк иттең. Кайтардың син гүзәл чагымны. Бер туктамый җылы сүзләр әйтеп, кочып алдың мине билемнән. Колагыма серле пышылдадың. Башкаларга сине мин бирмәм. Карашларың шундый җылы, якты. Ала алмый тордым күзләрем. Тылсым иреннәрең кабатлады гомер буе көткән сүзләрем. Сиңа җавап итеп күзләремнән бер туктамый акты саф яшем. Учларыңа битемне куйдым да, мин дә сөям диеп эндәштем. Сөям дидем һәм уянып киттем. Син йоклыйсың берни белмичә. Гомер буе көткән сүзләремне төшләремдә әйттең син. Кичә. Эльмира Гыймаева.